Мен Габдрахманов Ислам, мен 39-нчы мәктәптә укыйм. Минем исемем Хабибуллина Адилә, миңа 11 яшь. Минем исемем Харисова Алия. Мин 5-нче Д класста укыйм. Минем исемем Эмине, мин 57-нче гимназиядан, миңа 11 яшь. Һәм кызлар, егетләр, сез шушы бинага ни өчен җыелдыгыз инде бүген? Безнең бүген занятие. Кайда йөрисез? Нинди кружокка җыелдыгыз сез? Театр, йөрисез. актерское мастерство бар, сценическая речь, һәм пластика. Кружоклары бар. Һәм сезгә шушы кружокта шөгыльләнү ошыймы? Әйе, кеше. Сез күпме йөрдегез инде монда? 1 ел. Мин монда килгән идем, получается, зимой, кыш көне. Ну, бүгенге хәтлек йөрим. Менә үзегезнең нинди рольләр башкарасыгыз килә? Бармы инде хыялыгызда йөрткән, менә шушы рольне уйнар идем мин театрда, спектакльдә дигән рольләрегез? Усал принцесса. Усал принцесса синең, әйе, тагын? Бер нинди матур кыз. Син тәртипле кыз буласың киләйме? Минем берәр танцовщица, Биюче. биюче. Әйе, бандит ролен. Бандит. Ярар. Менә шушы театрда, шушы спектакльләргә кемнәр өйрәтә сезне? Безне өйрәтәләр. Очень прекрасный состав. Укытучыларыгызны да искә алып узыйк инде. Милюша апа, Шамия апа. һәм пластикадан кыз. Фердинанд абый. Ярар, алга таба уңышлар телибез сезгә, кызлар, егетләр. Рәхмәт.